Уаля алейхи саляту ас-салям. Аннадаму тавба. Укану ул тавба га килу. Укану ул тавба га килу. Тавба нерса ул тавба? Тавба ул киши бра гынах шлэсэ? Бра гынах шлэсэ? Ул тавба и тэшшы гынаху ішін. Димек, тавба килу нерса болдын ол? Ул гынах, ул афусыры. Укану. Колдыра бұ гынахны. Когулэнда нияти ныг бутан бұ гына эйленеп кайтмасқа. Шулайма? Хаминди, агар бир киши бир агунох ишлади экан, хам күңели белән укынсак да пигамбар у яны укна экан, нига ишладим бу гунохны, қойгырайын бу гунох, гунох экан, агунох ишлаган аңлы, демак бу төөгага келе.